Әкрен генә керә башладылар. Дәрескә килмәгән кешеләр дә керә башлады әкрен генә. Идән генә карый карыйлар хәзер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Барыгызда да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, шушы дәресебезгә тагын җыелдык. Безнең дәрескә йөрүчеләребез арасыннан безнең ике мөслимә кардәшебез хаҗда, кече хаҗда. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә хаҗларын, кече хаҗларын кабуллардан кылса иде. Һәм бара алмаган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелекләрен китереп чыгарса иде. Догада булыйк алар өчен, ал һәм алар да безгә, безнең өчен догада булсыннар инде. Алар бит инде Аллаһ Тәгаләгә якынрак, Аллаһ Тәгаләнең кунаклары булып киттеләр, Мәдинәдә булдылар. Хәзергесе вакытта Мәккәдә булырга тиешләр инде. Шушы изге җирләргә барып, догалар кылырга, Аллаһ Тәгаләнең йортын, беренче салынган йортын тәваф кылып, бөтен дини йолаларны үтәп кайтулар менә шушында утырган барлык мөэмин мөселманнарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде барырга. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуh. Сәлам биргәннәр. Э, ярар, э, дәресебезне дәвам итәбез, җәмәгать. Без сезнең белән э, ярты хадисне узган идек, әйме? Ярты хадис. Безне без кайсы җирдә калган идек? Дүрт. Яңадан кабатлап узабыз. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бу хадис бит инде ислам кардәшлеге дип атала, братство в исламе дип атала. Ган Әби Һурайрата радияллаһу анһу калә. Әбу Һурайрадан килә, радияллаһу анһу, калә Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ илчесе әйтте ди. Лә тәхасаду, бер-берегездән көнләшмәгез, дип әйткән. Бу беренчесе булды. Вәлә тәнәҗәшу, берегез өстенә икенчегез бәя арттырмасын. Моның турында без э, тыңладык, шулай бит? Э, моны ишетмәгән кешеләр инде алдагы дәресне карый алалар безнең балалар турында. Вәлә тәбәгаду. Өченчесе, бер-берегезгә ачуланышмагыз. Ягъни ачуланышу хакында да сүз булды. Вәлә тәдәбәру. Бер-берегезгә аркагыз белән әйләнешмәгез, диде. Моның турында да уздык. Вәлә яби' бәгъдукум аля бәйгы бәгъдин. Берегез саткан вакытта икенчегез ул сатуга катнашмасын. Моның турында да аңлатма булды. Кабатлап тормыйбыз. Вакытыбыз безнең чөнки чикле. Ва куну гыйбадаллаһи ихвана. Аллаһ Тәгаләнең коллары булган, бәндәләре булган кардәшләр булыгыз, ди. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләрен үзенә бәйләгән. Гыйбадаллаһ. Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре, коллары. Мәсәлән, бар Гыйбадуллаһ э, исеме бит. Габдуллаһ. Ул нәрсә? Аллаһның коллары, Аллаһның колы дигән сүз. Ягъни ул үзенә әгәр дә э, бәйләсә шушыны, ул димәк Аллаһ Тәгалә аларны ярата дигән сүз. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, пәйгамбәребез хакында саллаллаһу алейхи ва сәлләм Миграҗ кичәсендә э, пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә бит инде үз янына күтәрде бит. Мәккәдән алып Иерусалимга, шушыннан Аллаһ Тәгалә Иерусалимнан күккә күтәрде. Җәннәтне күрсәтте, җәһәннәмне күрсәтте, үзе белән сөйләш, э, сөйләштерде. Нәрсә дип әйтә Исра сүрәсендә Аллаһ Тәгалә? Менә бу бәндә турында әйтә, әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Субханаллази әсра би'абдихи ди. Ләйлән минәл мәсҗидил харам иләл мәсҗидил акса. Әгәр дә укып карасагыз беренче аятны Исра сүрәсеннән, Исра. Ночное переселение дип атала, әл-Исра. Шунда Аллаһ Тәгалә ди, бөтен кимчелектән пок, бөтен гаеп, бөтен шушындый кимчелекләрдән пак Аллаһ Тәгалә ди, үзенең ди бәндәсен күчерде ди, төнлә ди, үзенең бәндәсен дип әйтә, үзенең бәндәсен. Димәк, пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә ярата. Шулай бит? Әгәр дә я гыйбади дип әйтсә, мәсәлән, без аны былтыр э, узган дәресләрдә уздык. Аллаһ Тәгалә дәшә, я гыйбади, әй бәндәләрем ди. Якын итеп дәшә. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез хакында да әйткән. Субханаллази әсра би габдихи ләйлән минәл мәсҗидил харами иләл мәсҗидил акса. Үзенең бәндәсен ди, э, мәчет харамнан Мәккәдән күчерде ди, мәчет Аксага. Акса нәрсә дигән сүз? Иң ерак мәчет дигән сүз. Иерусалим. Аңлашылдымы? Нәрсәне сүз башыбыз нәрсә? Аллаһы Тәгалә бәндәм бәндәсен дип әйтә. Үзенең яраткан бәндәләренә ул әйтә бәндәм дип әйтә. Без шуны аңларга тиешле булабыз инде. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы кешеләргә кардәшләр булганыгыз хәлдә ди, Аллаһының бәндәләре булыгыз ди. Бер-берегезгә кардәш. Моның турында сүз булыр, иншаллаһ, алга таба. Әле без бит бу җирдә туктамадык, әйме? Әл-муслиму ахул муслим. Мөселман ди, мөселманның кардәше ди. Кардәше ди. Лә язлимуху ди. Лә язлимуху. Анарга ул золым итмәс. Золым итмәс. Ничек дип тәрҗемә итәбез инде золым итмәс дигән сүзне? Начарлык эшләмәс. Начарлык эшләмәс, рәнҗетмәс, әйме? Мөселман кешене мөселман кеше рәнҗетмәс ди. Ләкин әгәр дә инде мәсәлән рәнҗеттең икән, ул вакытта э, гафу үтенү тиешле була. Гафу сорау тиешле була. Мәсәлән, шунда хадистә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм, Бухарида килә бу хадис, Әбу Зәр радияллаһу анһу үзенең колына чапан кигергән. Үзенең колына, хезмәтчесенә. Ул вакытта бит инде кол. Хезмәтчесе мөселман. Анда бит кол биләүчелек бит инде. Рабовладельческий бит инде анда. Кол сатканнар, алганнар. Үзенең хезмәтчесенә чапан кигергән. Аның чапаны шикелле икән үзенең чапаны да Әбу Зәрнең. Әбу Зәр әл-Гыйфари. Хәзер кешеләр үтеп киткәннәр дә моның яныннан, сораганнар, "Эй, Әбу Зәр, нишләп э, син ул колыңа да андый чапан кигердең дип әйткәннәр. Анарга гади үзеңә бит инде. Яхшыны кисәң дә була, ул бит инде кол. Кол дип әйткәч, пәйгамбәребез янында ди, янына ди бер кеше ди, мин ди бер кешене ди, бер кешене ди. Рәнҗеткән идем ди. Нинди сүз белән? Эй, фәлән, фәләннең улы дип әйткән идем. Ягъни тәфсир галимнәре, шәрх кылучы галимнәр әйткәннәр, Әбү Зәр ул кеше белә сөйләшкән вакытта кызып киткән дә әйткән, Син бит кара тәнленең улы, дип әйткән. Кара тәнленең улы. Ты же сын черного. Әнисе, әтисе те кара тәнлеләр булган. Ә Аллаһы Тәгалә карага һәм акка аермый, шулай бит? Әгәр дә мөселман булдың икән, синең тәнең карамы, акмы, татарча сөйләшәме ул яки башка телдәме, син аерырга тиешле түгелсең. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хәлне ишетеп, тегесе инде шикаять белән, жалоба белән барган, мине шулай үртәде дип. Бу золым бит инде. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Зәрне чакыра да әйтә. Нишләп син ди, синдә ди җаһилияттә булган наданлык вакытында, ягъни исламга хәтле чор галәмәтләре бар дип әйтте ди. Нишләп син шулай дип әйттең ди. Алай әйтергә ярамый ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршысында милләтләр барысы да тигез. Менә ул безнең сизелә сөйләшкән вакытларда. Эй, беләсең бит инде ул халыкларның нинди икәнен, мәсәлән. Мөселман халык ул, мөселман. Үзбәк булсын, казах, таджик булсын, алар бөтенесе мөселман халык. Мөселманнар бер-берләренә кардәшләр ди. Шуннан соң Әбу Зәр Гә нәрсә дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Алар тигез, аларга үзегез ашатканны ашатыгыз, үзегез кигергәнне кигерегез дип әйтте ди. Ягъни мыскылламагыз, рәнҗетмәгез дип әйт, әйткәнен ишеткәч, Әбу Зәр хезмәтчесенә дә үзе кигән киемне кигерткән. Аңлатылдымы? Ягъни тигезлек Ислам динендә. Хәтта әгәр дә ди берәр эш кушсагыз, дип әйтте ди хезмәтчегезгә, көче җитә торган, эшләп булдыра ала торган, очына чыга ала торган эш кушыгыз, дип әйткән хезмәтчегә, хезмәтчегә. Хезмәтче булгач, теләсә нинди эш кушарга да ярамый, авыр эш. Әгәр дә авыр эш кушсагыз, үзегез булышыгыз, дип әйткән. Хезмәтчегә үзегез булышыгыз. Һәм менә шуңа күрә Әбу Зәр үзенең хезмәтчесенә дә хәтта үзе кигәнне кигергән. Үзе кия торган киемне кигерткән. Ә менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм уны карагыз. Ул ярлылар янына утырып ашый торган булган. Ярлылар янына. Байлар янында фәкыйрьләрне кимсетмәгән. Ятимнәрнең башларыннан сыйпаган. Ятим балаларның. Күңелегезнең йомшак булуын теләсәгез, ди, теләкләрегезнең үтәлүен теләсәгез, ятимнәрнең башларыннан сыйпагыз, дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ашатыгыз, ди, ятимнәрнең башларыннан сыйпагыз, ди. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең холкы. Без моннан аңладык, мөселман кеше икенче мөселманны лә язлимуху рәнҗетми ди. Сүз белән дә, кул белән дә, ишарә белән дә, бармак белән төртеп тә көлми. Теге подмигивать итеп тә көлми. Ягъни бернинди дә мыскыллау галәмәтләре булырга тиешле түгел. Мәсәлән, галимнәр әйтәләр, бер кеше әгәр дә икенче бер кеше кебек, мөселман кеше кебек, мәсәлән, Сукыр була, мәсәлән. Әйме? Ул аның кебек теге күзен сукырайтып күрсәтә, мәсәлән, менә шундый кеше дип, әйме? Әгәр дә бер кешенең авызы, мәсәлән, кыеграк, яки ну, шулай төзелгән инде, борны зурмы инде, колагы шушындый зурмы, яки башы зурракмы, яки ул озынракмы, ягъни бернинди дә рәнҗетү булырга тиешле түгел. Күрсәтеп, йөреп күрсәтеп, тел белән, ишарә белән, без аны менә тәфсир дәресендә дә уздык инде, әйме? Андый бит не пародия мәсәлән. Мыскылларга ярамый. Бернинди мыскыллау галәмәте булырга тиешле түгел. Чөнки әлбәттә кыямәт көне бар. Кыямәт көнендә бөтен нәрсәләр исәпкә алына. Бөтен нәрсә исәпкә алына. Пәйгамбәребезнең хатыны турында менә искә алыйк. Гайшә радияллаһу анһа. София дигән хатын хакында ник ул шундый кыска дип әйткән? Үзе чыгып киткән, чыгып киткәннән соң пәйгамбәребезнең икенче хатыны турында. Кая шундый кыска? Шундый кыска буламы инде, мәсәлән, әй бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, дәшмә ди. Ускути дип әйтә. Ускути, дәшмә ди. Әгәр дә синең шушы әйткән сүзеңне диңгез суы белән юсаң, әле бит ул диңгез суы теге дезинфицировать итә торган, тозлы бит әле ул, әйме? Шулай бит? Моющее средство кебек. Диңгез суы белән юсаң, диңгез суы пычрана ди. Диңгез суы пычраныр иде ди. Ну, нәрсә дип әйткән? Кыска инде, нәрсә, кыска бит инде. Теге әйткән, көнләшеп әйткән инде, нәрсә таптың инде ул хатында, что ты в ней нашла? Мин бит матуррак, мин тегеләй дип көнләшү дә булган инде. Кыска дип әйткән. Менә җәмәгать, без моны болай әйтсәк, рәнҗетүгә санар идекме, юкмы? Бернинди гаеплегә санамый. Гайбәте түгел, гыйбрәте, гайбәт түгел, әйбәт, э, гайбәт, э, гайбәт өчен түгел, фәлән тегән, менә гел оправдание. Ләкин бу җәмәгать золым дип атала. Бу золым. Рәнҗетү. Ла язлимуху ва ла яхзулуху. Менә без минем аңлавымча без шунда калган идек ахрысы. Ва ла яхзулуху аны ярдәмсез калдырмас. Бу золым була дип. Әйе, бу золым була дип һәм ярдәмче ярдәмсез калдырмас. Әгәр дә бер кешегә ярдәм кирәк булды икән, ярдәм кирәк булды икән, ул аны ярдәмсез калдырмый. Мәсәлән, ярдәмгә тагын нәрсәләр килә? Э, гади генә әйбер. Менә кеше узып китә, әйме, узып китә. Юлда узып китә, ул туктамый. Ул буш китә ул. Буш китә. Юл буенда Бәлки, әлбәттә, төрле очраклар була торгандыр инде, бәлки курка да торгандыр, шикләнә дә торгандыр. Ләкин күп очракта, менә хәзергесе вакытта юл э, кырыенда тора торган, э, кул күтәреп тора торган кешеләргә э, кешеләр туктамыйлар. Утыртмыйлар, туктамыйлар, утыртмыйлар. Монда бөтен төр ярдәм керә. Бәлки аның йөге авырдыр, бәлки ул өенә кайткан вакытта авыр күтәргәндер. Син аны ярдәмсез калдырма. Ягъни ул ярдәмгә мохтаҗ булган вакытта анарга ярдәм итү менә бу э, урынга карый. Ла яхзулуху ярдәмгә мохтаҗ булган вакытта аны ярдәмсез калдырмас ди. Мәсәлән, анар, анарга бик кат ни кирәк? Э, ярдәм бурычка мәсәлән. Бурычка акча сорый. Бурычка биреп тору, тору ул үзе садака. Бурычка биреп тору ул үзе садака санала. Дөньяда дөнья булган дөнья булгач бөтенесе дә була. Э, шуңа күрә мөселман кеше мөселман кешегә ярдәм итү өчен бөтен көчен куярга тиеш. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм? Әл-муъмину әл-мус әл-муъмину лил-муъмин кәл-буньян ди. Мөселман кеше мөселман кешегә карата ди бина кебек ди, здание кебек ди. Яшудду бәгъдаху бәгъда. Бер-берләрен ди ныгытып торалар ди һәм әй, әй, күрсәткән менә болай. Менә шулай иттереп күрсәткән бармагы белән. Мөселманнар менә шулай булырга тиеш ди. Менә шулай керт бармакларын шулай тоташтырып, мөселманнар шундый булырга тиеш ди. Менә бер кирпеч өстенә куйдың, э, кирпечне куйдың, кирпеч өстенә тагын кирпеч куясың. Бер-берләрен алар тотып тора бит инде. Менә шундый мисалны китергән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бер бина, ул бер исламның өммәте, исламның җәмгыяте, ә менә шушы бинаны тәшкил итә торган кирпечләр, алар мөселманнар. Мөселманнар бер-берләренә кардәш, терәк булырга тиешләр. Һәм менә без күрәбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең э, тормышыннан ничек иттереп мөселманнар Мәдинәдә яшәгән мөселманнар ничек итеп ярдәм иткәннәр бер-берсенә. Хиҗрәт вакыйгасын беләбез, әйме? Хиҗрәт, переселение. Мәккәдән күчеп китәләр мөселманнар. Мәдинә шәһәренә. Мәдинә шәһәрендә инде бөтен шәһәр мөселман. Исламны кабул итәләр. Мәккә шәһәреннән килгән мөселманнарны ничек каршы алалар? Аллаһ Тәгалә хәтта алар турында аят иңдергән Коръәндә Хашр сүрәсендә 9 аятьтә. Менә үзегез укып карарсыз әле аны. Хашр сүрәсе Хашр сүрәсе 9 аят. Без бит җәмәгать э, укып кына түгел, ә бәлки гыйбрәт алырга тиешлебез. Без әйтәбез менә Коръән укыган вакытта һәрбер хәрефе саен э, бер сәвап бит инде, әйме? Э, шуның хәтле әҗере, сәвабы күп дип. Ләкин әгәр дә син Коръән белән укыганың белән гамәл кылмасаң, аның файдасы булмый бит инде хәзер. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Вәлләзина табаввау ад-дара вал имана мин каблихим юхиббуна ман хаҗара иләйһим. Мәдинә шәһәрендә ди, өйләр корып һәм иманлы булып, ислам динен кабул итеп яшәгән кешеләр ди, Мәккәдән күчеп килгән кешеләрне ди, муһаҗирләрне, беженецларны, алар ди, яраталар ди. Мәдинәгә күчеп килделәр хәзер. Аларның бит беженецларның бер нәрсәсе дә юк. Аларны бит урамда калдырып булмый. Ансарлар дип атала Мәдинәдәге мөселманнар. Ансари. Аларның юмартлыгын Аллаһ Тәгалә әйтә. Аларның бөтен байлыклары уртак булган килгән мөселманнар белән. Килгән мөселманнар белән уртак була. Мәсәлән, бакчаң булса, шушы килгән мөселман синең йортыңа керде, син аны кабул иттең, шушы ярты бакчасын биргән ул анарга. Өенең яртысы анарга булган. Хәтта була шушындый вакыйга, бер кешенең ике хатыны була, ике хатыны. Кара ди, әгәр дә ди, шушындый җәмәгать кардәшлек, уйлап карагыз әле, күз алдына китерә аласызмы, юкмы? Ул тегенең белән чагыштырганда, өе белән, бакча белән, акчасы белән чагыштырганда, э, бу ерунда булып кала. Менә минем ике хатыным, ди, кара, ди, кайсысы ошый, ди, шунысын, ди, мин, ди, аерам, ди, һәм, ди, гыйддәте узгач, ди, период выжидания, теге, ул бит сразу кияүгә чыга алмый, ир аерылгач. Шушы хатынны аерам да, ди, шул хатынны алырсың, ди. Беләсеңме, шушындый дәрәҗәдә булалар. Кардәшлек. Кемгә бу предложениене ясыйлар, мәсәлән, Абдурахман ибн Ауфка. Абдурахман ибн Ауф мухаҗир, беженец Мәккәдән килә Мәдинәгә. Ә ул нәрсә дип әйтә? Теге ансарга Җәзакаллаһу хайран. Баракаллаһу ләк ди. Сиңа Аллаһның рәхмәте булсын ди. Э, сиңа ди Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен ди. Алмый, дип хатын алмый, э, риза булмый. Миңа ди базарга гына ди юлны күрсәт ди. Базарга юлны күрсәтә, ягъни сәүдә итә башлый шушында. сәүдә итә башлап, бераздан өйләнә, хатынына шушындый зур гына мәһәргә алтын бүләк итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм анарга дога кылган Абдурахман ибн Ауфка. Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен дип дога кылды ди Абдурахман. Шуннан соң ди, минем ди, бөтен ди эшемә ди Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәт бирде ди. Юлым ди, эшләрем ди, шундый уңа башлады минем ди. Менә ишелеп-ишелеп килә байлык. Мин ди, хәтта ди, ташны күтәрсәм, урамда ята торган ташны күтәрсәм, таш астында да акча бар кебек иде ди. Шундый бәрәкәт бирә. Абдурахман ибн Ауфка һәм башкаларга да инде әлбәттә. Ләкин карагыз, җәмәгать, алар ничек каршы алганнар һәм бүлгәннәр яртылаш, бөтен байлыкларын яртылаш бүлгәннәр шушы кардәшләре белән. Менә бу җәмәгать мөмин мөселманның сыйфаты. Дәвам итә Аллаһ Тәгалә. Вәлә яҗидуна фи судурихим хаҗатан мимма уту ва юсируна аля анфусихим валау кана бихим хасаса. Алар ди үзләренең ди йөрәкләрендә ди аларга карата ди бернинди дә ди ачу, нәфрәт, бернинди риза булмаучылык, бернинди андый уйлар, хисләр кичермиләр ди ул кардәшләренә карата ди. Һәм аларга ди ярдәм итәр өчен ди үзләреннән өзеп бирәләр ди. Үзләре үзләре хәтта үзләре мохтаҗ булсалар да ди аларга ди ярдәм иттеләр ди. Вә юъсируна галә әнфусихим, үзләрен дә кайгыртмаган хәлдә кардәшләрен кайгыртканнар. Вә мән юка шухха нәфсихи фәуләйкә һумул муфлихун. Әгәр дә берәү ди үзенең ди нәфесенең эчендәге ди саранлыгын җиңсә, Ул кешеләр, ди, котылучылар, ди Аллаһ Тәгалә. Котылучылар. Димәк, без бу аяттан аңлыйбыз, ахырында нәрсәне? Кешенең, һәрбер кешенең күңелендә комсызлык һәм саранлык салынган. Бөтен кешедә бар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ман юка шухха нәфсихи", үзенең нәфесенең ди, саранлыгыннан әгәр бер кеше котылса ди, сакланса ди, ул кеше ди котылучы ди. Пәйгамбәребез вакытында тагын шушындый шушындый хәл була. Бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә кунак килгән. Әбу Хурайрадан килә бу хадис. Радияллаһу анху. Җаа раҗулун иля нәби саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кунак килгән пәйгамбәребез янына. Фәләм фәләм якун ләһу ма юдайифуху. Ул килгән кунакны ди, кунак итәрлек аның өендә бер нәрсәсе дә булмаган пәйгамбәребезнең. Ул җибәрә хәзер үзенә, үзенең хатыннарына, кеше, бармы безнең өйдә берәр нәрсә кунак итәргә? Ризык. Өйдә җәмәгать бер ризык та булмый пәйгамбәребез. Менә сез күз алдына китерегез. Шундый фәкыйрь яшәгән, хәтта аның өендә айлар буенча учак ягылмаган, ягъни учак торгызылмаган, кайнар ризык пешерелмәгән. Алар хөрмә белән, хөрмә һәм су белән торганнар. Хөрмә һәм су. Без хәзергесе вакытта җәмәгать э, бүген э, моны пешердек бит инде хәзер икенче көнне хәзер туйдырды инде хәзер, әйме? Икенче төрле ризык кирәк бит инде безгә. Гел разнообразие, әй бит. Менә алар хөрмә һәм су белән торганнар. Иендә кунак итәргә ризык булмаган. Бу пәйгамбәребезгә килгән бу кунак. Һәм шул вакытта пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кайсыгыз ди бу кешене ди үзегезнең ди өенә ди алып кайтып кунак итә дигән. Хәзер сәхабәләренә мөрәҗәгать итә. Бер ансар тора, ансар. Ансарны беләбез бит инде хәзер, әйме? Ансар Мәдинәдәге мөмин мөселманнар, мөхаҗирләрне каршы алган кешеләр. Һәм бу кунакны бер сәхабә алып китә өенә. Менә кардәшлек өенә алып кайтып китә. Һәм хатыныннан кайткач сорый, безнең ди ризык бармы ди? Бүген ди ашарга. Менә ди балаларга дигән һәм үзебезгә дигән ризык бар ди, кичке ризык. Ужин. Хәзер нәрсә дип әйтә хатынына? Ризыкны ди әзерлә ди, табынны кор, балаларны йоклат. Балалар ашамаган. Балаларны йоклат. Без килеп утыргач ди, лампаны сүндер ди. Лампаны сүндер. Ягъни ярым ярым караңгы була инде. Син килеп утырырсың, мин килеп утырырмын ди, кунак ашасын ди. Без ди, кулларыбыз белән ди, сузылып ди, ризык алган булып кыланырбыз ди. Кулларын сузалар ризыкка, ризыкны алмыйлар үзләре. Ни, ни өчен лампаны сүндергәнне белдегез инде, әйме? Э, яктыда бит инде күрер, кунак күрер иде, кара әле, үзләре кулларын сузалар, бернәрсә дә алмыйлар дип. Болар үзләре кулларын сузалар, бернәрсә дә алмыйлар. Капкан кебек ашыйлар, кыланып утыралар инде шушылай. Хатынын әйтә, Аллаһының илчесенә килгән кунакны, ди, ашатып, ди, күңелен күреп, ди, тамагы туйганнан соң, ди, аннары, ди, йокларга яткырыбыз, ди. Һәм аны шушылай ашатып, шушылай эчертеп, үзләренә дигән ризык белән, үзләренә дигән ризык белән ашатып, эчертеп, аны йокларга яткыралар. Балалары ач килеш ята. Үзләре дә ач килеш яталар. Менә җәмәгать кардәшлек нинди? Кардәшлек һәм икенче көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә вахи килгән, вахи. Аллаһ Тәгалә ди, шушы кешегә әйтә. Ләкад әгъҗәбәллаһу ли сани'икума ли дайфикума ди. Аллаһ Тәгалә ди, сезнең ди кунакны ничек хөрмәт итеп, аны сыйлавыгызга ди гаҗәпләнде ди. Гаҗәпләнде дигән җәмәгать Аллаһ Тәгалә исе китеп гаҗәпләнеп утыра дигән сүз түгел. Ягъни ошатты, сездән риза булды дигәнне аңлата. Бу бит инде Аллаһ Тәгалә аны аларның нәрсә эшләячәкләрен дә, ничек э, аның каршы алачакларын да Аллаһ Тәгалә белеп тора. Барысын да шулай бит. Ул инде әгәр дә гаҗәпләнсә, кеше кебек э, гаҗәпләнсә, кара әле мин боларның моны болай эшләү эшләгәннәрен көтмә, көтмәгән идем, ничек дип әйтеп, шушылай гаҗәпләнгән кебек булыр иде, әйме? Гаҗәпләнде, ягъни риза булды дигән сүз. Аллаһ Тәгалә сездән риза булды ди, кунагыгызны каршы алудан ди. Шуннан без беләбез, җәмәгать, кунак, кунакны хөрмәт итү ул нәрсә? Иманнан. Пәйгамбәребез нәрсә дигән саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Мән кана юъмину биллаһи вәл яумил ахири фәльюкрим дайфәһу ди. Әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә һәм ахирәт көненә ди ышанса ди, ул вакытны ди, ул кеше кунагын хөрмәт итсен ди. Кунакны хөрмәт итүне, кунакны сыйлауны Аллаһ Тәгалә нәрсә белән бәйләгән? Иман белән бәйләгән. Мән кәнә юъмину биллаһи вәл яумил ахир. Ахирәт көненә ышанасыз икән, Аллаһыга ышанасыз икән, иман кунагын хөрмәт итсен ул кеше ди. Яхшы урынга яткырсын. Яхшы ризыгын, менә инде нинди яхшы ризык бар, бөтенесен. Менә кунак килде икән, әйме? Бөтен анда кайда холодильнигыңдамы, базыңдамы, нинди тәмле ризыклар бар, бөтенесен каршысына китереп куярга кирәк. Бернинди анда яшереп калдырырга тиешле түгел. Бөтен заначкаларыңны бөтенесен теге чыгарып, бөтенесен каршысына куярга. Җәмәгать моның турында да бик күп сөйләп булыр иде, мәсәлән, Ибраһим алейһиссәламнең э, килгән кунакларын ничек сыйлаган. Анда бик э, зур гыйбрәтләр бар. Егетләр киләләр бит инде аның янына. Егетләр сурәтендә фәрештәләр киләләр. Тиз генә бозауны суя ул, китереп куя каршыларына. Каршыларына китереп куя. Фәкаррабаху иләйһим. Аларның каршыларына китерә. Мәсәлән, кунак килеп утырган икән, мәсәлән, гостиныйда утыра, әйме? Каршысына китереп кую кирәк. Мәсәлән, өстәлне каршысына. Әйдә монда дип түгел, тегендә, монда теге йөгертеп йөрергә дә түгел, каршысына китереп куй. Һәм аннан соң алар бит инде фәрештәләр, егетләр сурәтендә булса да, алар ашамаганнар. Ибраһим алейһиссәлам сорый: "Әлә тәкулун?" Ник ашамыйсыз ди. Әллә ашамыйсызмы ди? Ник ашамыйсыз ди. Моннан галимнәр әйтәләр, болай сорыйбыз, ягъни һәм кыстарга кирәк икәнлеген. Ягъни кыстарга. Үтергенче кыстарга дигән сүз түгел, ягъни кыстап кыстап торырга, сыйларга, аша ашагыз инде дип әйтеп. Менә кайбер кеше, мәсәлән, килеп керәсең, чәй эчәсеңме? дип сорый. Чәй эчәсеңме ди. Менә ашыйсыңмы? Җәмәгать, ул алай сорарга ярамый. Кунактан алай сорарга ярамый. Ашыйсыңмы? Менә пельмень пешергән идем, пельмень ашыйсыңмы дип түгел. Өчпочмак пешергән идем, ашыйсыңмы дип түгел. Әйдә утыр дип әйтергә кирәк. Әйдә утыр өстәл артына, чәй эч, әйдә дип менә шулай. Ягъни хәзер әгәр дә син сорасаң, тыйнаклар, тыйнак та кешеләр булалар бит инде. Кайбер кеше бик тыйнак та булмый инде. Э, ашыйм дип тә әйтергә мөмкин. Ләкин кайбер кеше юк дип әйтергә мөмкин, ашыйсым килми дип тә әйтергә мөмкин. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте буенча алай әйт, э, ашыйсыңмы, э, чәй эчәсеңме дип әйтергә ярамый. Ул әдәпсезлек санала. Тәкъдим итәргә кирәк. Ашаса ашый, ашамаса юк. Менә бу җәмәгать инде менә кардәшлек э, э, темасына карый инде әлбәттә, шулай ук кардәшлек темасына карый. Һәм бу э, кешеләргә карата тәфсир галимнәре әйтәләр, менә без шушы Хашр сүрәсендәге 9 аятны карап киттек бит. Менә бу кешенең кунак итүенә карата иңгән аять дип әйтәләр галимнәр. Менә шушы кешенең ничек иттереп кунакны кабул итеп, аны ничек сыйлаулары үзләренә дә калдырмыйча, үзләре дә ашамыйча сыйлауларына карата, шуңа карата иңгән аять дип әйтәләр шушы аятны тәфсир галимнәре. Һәм инде хадисне бу әлбәттә бик зур тема, шуның өчен дәвам итәбез. Ярдәмсез калдырмас. Ягъни ансарлар ярдәмсез калдырмаганнар бит. Ярдәмсез калдырмаганнар мөхаҗирләрне. Бу алар турында гына сүз бармый. Бөтен мөмин мөселманнар шушылай булырга тиеш. Вәлә якзибуху. Мөселман кеше мөселман кешене алдамас. Э, бүтәннәрне дә әлбәттә алдамый, кәферне дә алдамый. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң яратмаган нәрсә ул ялган сөйләү булган. Кеше бер вакытта да ялган сөйләргә тиешле түгел. Бер вакытта да искәрмәсе бар әлбәттә, сугыш вакытында ярый дошманга ялган әйт, ялган сөйләргә. Ягъни сугыш бит инде шушындый урын, дошманны алдарга ярый. Мәсәлән, подкрепление килә, менә хәзер шуннан һөҗүм итәргә тиешләр дип куркытыр өчен, әй бит. Э, ике кешене дошманлашкан кешене дуслаштырыр өчен алдарга ярый. Һәм өченчесе ирнең хатынына, хатынның иренә алдарга ярый. Без, э, минемчә, менә шушы җирдә калган идек ахрысы. Без мине әзрәк ялгыштырып җибәрделәр. Менә без шушы җирдә калган идек. Вәлә яхкируху, яхкируху мыскылламас. Мөселман, мөселманны мыскылламас. Хур итмәс. Әт-тәкъва һа-һуна дип әйтте, әйткән пәйгамбәребез, тәкъвалык ул монда дигән, вә юширу иля садрихи сәләсә мәррат, һәм үзенең күкрәгенә өч тапкыр төртеп күрсәткән, тәкъвалык ул монда дигән. Богобоязненность здесь дигән. Менә күкрәктә, ягъни калебтә. Менә аның әлбәттә төрле-төрле э, дәрәҗәләре бар тәкъвалыкның. Бихасби имриин минәш-шәрри ән яхкира ахахул муслим. Мөселман кешегә ди, начар булыр өчен, начар булыр өчен, үзенең мөселман кардәшен мыскыллавы җитәр ди. Бернинди явызлык эшләмәсә дә, әгәр дә мөселман кеше икенче бер мөселманны мыскылласа, хурласа, ул кешегә ди җитәр явызлык эшләгән кеше булу өчен ди. Явызлык өчен шушы әйбер дә җитә. Куллул муслими аләл муслими харам. Һәрбер мөселман икенче бер мөселманга харам ди. Менә харам дигән сүздән ясалган безнең ихтирам дигән сүз. Мәсәлән, сез әйтәсез хөрмәтле дип әйме? Хөрмәтле дигән сүз ул сез миңа харам дигән сүз. Мөхтәрәм, сез миңа харам. Барыгыз да сез миңа харам. Ягъни харам нәрсә дигән сүз ул? Заповедный. Шушындый, э, мәсәлән, заповедник бар әйме, саклана торган урын. Әй бит. Ул шул харам. Заповедная мечеть, мәсәлән, Мәккә харам дип атала ул. Харам тыелган. Нәрсә эшләргә тыелган анда? Бөтен начарлык тыелган. Ботак та сындырылмый, э, бөҗәкләр дә үтерелми. Э, ихрам, ихрам, тәкбиратул ихрам, мәсәлән. Аллаһу әкбәр дип кулны күтәрәбез. Ихрам тәкбире. Харам кылабыз. Намазда ашау, эчү, сөйләшү, э, бөтен әйбер харам намаз эчендә. Ягъни яхшы әйберләр дә бөтенесе дә тыелган харам, харам э, намаз эчендә. Ихрам харам. Менә мөхтәрәм дип әйтәбез икән, әйме, мөхтәрәм. Сез миңа харам, сез миңа карата хөрмәтле, бөтенесе бит тамыр сүз. Сезгә карата, минем сезгә карата бернинди дә начарлыгым юк. Телем белән дә, хәтта күз карашым белән дә сезгә карата зыян юк миннән дигән сүз. Мөхтәрәм дип әйтәсез икән, хөрмәтле, ихтирам. Менә шул. Аңлашыламы? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм менә шундый бер озын бер хадис бар. Гарәфәт тавында сөйләгән аның э, вәгазеннән. Ул басып тора Гарәфәт тавында. Сәхабәләреннән сораган. Бу нинди ил дип сораган, бу нинди шәһәр? Мәккә бит инде. Бу нинди шәһәр? Сәхабәләр Аллаһу ва расулуху әгъләм дигәннәр. Беләләр бит Мәккә икәнлеген. Ләкин алар әйткәннәр, Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә дип әйткәннәр. Сәхабәләр тыйнак булганга күрә шулай җавап кайтарганнар. Бәлки Аллаһ илчесе бүтән төрле исем белән атар шушы шәһәрне дип. Уйлаганнар. Бу Мәккә шәһәре түгелмени? дигән. Мәккә шәһәре бит, Мәккә дигән. Аннарысын әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, бу нинди көн ди? Тагын шулай җавап бирәләр. Аллаһ илчесе, ә, Аллаһ һәм аның илчесе белүче. Бу корбан чала торган көн түгелмени ди? Аннарысын сорый. Бу нинди ай? Зөлхиҗҗә ае бит инде. Хаҗ кыла торган ай, Зөлхиҗҗә ае. Шулай ук Җавап бирәләр, Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк дип. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, бу харам ай ди, Зөлхиҗҗә ае. Бу көн харам, хөрмәтле. Бу шәһәр Мәккә хөрмәтле ди. Бу ай хөрмәтле ди. Карагыз ничек дип әйтә аннарысын. Сезнең ди каныгыз ди, малыгыз ди, Һәм честь, дан була бит инде, әйме, дан, кешенең хөрмәте. Честь, даныгыз, яңадан әйтәм, сезнең каныгыз ди, сезнең малыгыз ди, имущество, һәм намус, дан, даныгыз ди, Шушы шәһәр кебек ди, шушы көн кебек ди, шушы ай кебек харам ди. Күрәсезме, бер-берегезнең каны үтерү, кан түгү харам. Сезнең ди малыгыз бер-берегезгә карата харам. Сезнең даныгыз, әгәр дә, мәсәлән, бер кешене мыскыллап дәрәҗәсен төшердең икән, әй бит, бу харам. Ягъни син бу кешене мыскылладың дигән сүз. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм мөселманның дәрәҗәсен нәрсә белән чагыштырган? Изге урын белән чагыштырган. Мәккә белән чагыштырган, Гарәфәт белән чагыштырган, корбан чала торган көн белән чагыштырган һәм шушы ай белән чагыштырган. Шуңа күрә җәмәгать мөмин мөселман ул шундый мөселманга карата шундый хөрмәтле, шундый дәрәҗәле безне Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы дин белән берләштергәнгә күрә, шушы дин ислам белән Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәте белән берләштергәнгә күрә, бу дин белән берләшкәнгә күрә, Аллаһ Тәгалә шушы мөселманлыкның кардәшлеген сакларга кушкан. Шуңа күрә без барыбыз да мөмин ирләр, мөминә булган хатыннар, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бәгъдухум әүлияу бәгъд ди. Алар ди бер-берләренә ди әүлияләр ди. Менә без ишеткәнебез бармы? Әүлия. Әүлия булдың мәллә дип әйтәләр. Ә, әү, ә бит әүлия булырга кирәк. Әүлия булмасаң булмый. Әүлия кемнәр алар? Мөмин мөселманнар алар ди, бер-берләренә карата ди, әүлияләр ди. Әүлия ул дуслар дигән сүз. Ә әүлияләргә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әлә иннә әүлия Аллаһи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Аллаһ Тәгаләнең ди, әүлияләренә ди, кайгы да булмас ди, курку да булмас ди. Әүлия булыр өчен ике генә шарт куйган Аллаһ Тәгалә, ике шарты бар әүлия булыр өчен. Әлләзина аману ва кану яттакун. Алар, ди, Аллаһыга ышандылар, ди, һәм аннары тәкъва булдылар, ди. Ике шарт. Аллаһ Тәгаләгә ышандылар, аның әйткән сүзләренә ышандылар һәм тәкъва булдылар. Пәйгамбәребез күкрәгенә төртеп күрсәтте, менә тәкъвалык монда, ди. Димәк, без әгәр дә тәкъвалыкны шушылай үзебездә тәрбиялибез икән, менә шушы хәдистә әйтелгән сыйфатларга адәм баласы ия булырга тиешле була. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы ишеткәннәребезне, алган дәресләребезне һәр барчаларыбыз өчен дә файдалы кылса иде. Шулай иттереп без э, бу хадисне инде тәмамладык. Бу хадисне Имам Муслим китерә. Бу хәдиснең ахыры менә шулай бетә. Куллул муслими галәл муслими харам ди. Һәрбер мөэмин мөселман икенче берәүгә харам. Харам дигәнне аңладык. Хөрмәтле, ихтирам, тыелган дигән сүз. Дәмуху аның каны, вә мәлуху аның малы, вә гыйрдуху һәм аның даны, честь. Раваху Муслим, имам Муслим риваять кыла. Аллаһ субханаху ва тааля киләсе шушы дәресләрдә очрашып, шулай хадисләр белән танышуны Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Һәм менә бу киләсе дәрестә дә безнең ничәнче 36-нчы хадистә дә шушы мөселманның бер-берләренә карата нинди булырга тиеш икәнлекләре хакында сыйфатлый торган хадис була, иншалла. Барыгызга да Аллаһның рәхмәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.